15 февральдә елебез Афган сугышыннан совет гаскәрләрен чыгаруның 35 еллыгын билгеләп үтте. Шул уңайдан азатлык китерүче солдат һәйкәле янында митинг узды. Искә алу чарасына район җитәкчелеге хәрби комиссариат вәкилләре, кайнар нокталарда хезмәт иткән зәйлеләр катнашты. Район башлыгы Разиф Кәримов афганчыларга изге теләкләрен җиткерде. Мы еще то поколение, которое помним этот вывод, колонну генерала Громова. И, конечно, война, как мы говорим в последнее время, без жертв не бывает. 9 заинцев погибли, защищая интересы России на афганской земле. Мөһим даты уңайыннан котлау сүзләрен хәрби комиссар Айрат Әглимҗанов та җиткерде. 10 елга сузылган Афган сугышында Зәйдән 211 солдат ватан алдындагы бурычын үтәгән. Шуның 9-ы туган якларына әйләнеп кайтмый. Яуда калган сугышчыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар, һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Бүгенне яшь армиячеләр хәрәкәте сафларына да укучылар кабул ителде. Алар илнең лаеклы сакчылары булырга ант бирделәр. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.